Коронавирус белән булган вазгыять бүгенгесе көндә бик напряженный. Шуңа күрә эпидобстановканың шушындай авыр һәм тиешенчә таләпләрнең үтәлүен тәэмин иткән вакытта безнең Роспотребнадзор тарафыннан шушы үзебезнең район җирлегендә коронавирус инфекциясының таралу юлларын булдырмау һәм инде аны чикләүләрнең чикләү таләпләрен үтәүнең контрольдә алына һәм без чит регионнардан һәм инде коронавирус белән булган авыру теркәлгән җирлекләрдән кайтучыларны авыл башлыклары белән берлектә һәм инде отдел полиция белән берлектә исемлекләрен булдырып, аларны медицина күзәтүенә алабыз һәм инде 23 апрельдән безнең һәрбер шушы җирлектән кайтучы самоизоляцияга постановление нигезендә шикләнелә һәм аларның һәр көнне медицина күзәтүен үтү, температураларын, хәлләрен, самочувствиеларын белеп тору медицина хезмәткәрләре белән алып барыла һәм инде контактта авыру белән булган кешеләрнең анализлары алына. Безнең инде шушы җирлек районыбызда 130дан артык кеше медицина күзәтү үтте, 24 кеше безнең чит илдән кайту белән медицина күзәтү үтеп самоизоляциядә булдылар һәм инде 24 кешедән лаборатор тикшерү алынды. Һәм инде аларның һәрберсенең дә анализлары отрицательный булды. Бүгенгесе көндә дә әле алынган анализлар эштә дәвам итә. Минем инде җиткерәсем килә, безнең район җирлегендә шушы оешма предприятиеләргә шушы авыруны булдырмый карау өчен чаралар буенча без предписаниелар, күрсәтмәләр бирдек һәм аларның үтәлешен тәэмин итү район җирлегендә һәрбер оешма предприятиенең эш бирүчесендә һәм халыкның, эшчеләрнең шушы таләпләрне төгәл үтәвендә тора. Бу безнең гражданнарга да җиткерәсе килгән фикер, үйләрендә күбрәк булсыннар иде һәм җәмәгать урыннарында, кибетләрдә, кеше күп булган урыннарда үзләрен һәм инде үзләрен генә түгел, якын күрше тирәләрен, якын тирәлектәгеләрне саклау өчен махсус медицина битлекләреннән кулланып, перчаткалардан һәм инде антисептиклардан шәхси гигиена кагыйдәләрен үтәү булган шартларны кулланып кына йөрсеннәр иде.